Ишектен кірігөк температурын өлшейлер қоларына антисептик білән шкәртәлер. Бұларын озғаш, инструктаж үткәру қаралған. Ондан соң хәрби резервқа кірге тілек білдірушілер анкета тутыра. Алексей Голубев комиссариаттан шундай тәкъдим алгач, ике дә уйламый килдергә булган. Сюда пришел по повестке. Тәкъдимнәре шады, ризалашты, мөмкинлеге булган һәркем аны үтәргә тиеш дип уйлыйм, өстәвенә акча да түлиләр. Ә менә Глеб Шайдуллин хәрби армия резервы хакында масса күләм мәгълүмат чараларынан белгән. Инженер булып эшләүче егет тә бик теләп килгән бирегә. Также это материальная возможность заработать. Бу өстәмә керем чыганага шул ук вакытта үзеңне сынап карау мөмкинлеге дә, киләчәктә шул юнәлеш буенча эшкә урнашып була. Мобилизацияләнгән кешеләр резервы җыю турындагы указ 2015 елда ук имзаланган. Быел гына эшли башлый ул. Татарстан буенча 1000-нән артык кеше җыю планлаштырыла. Мы с ним заключаем контракты. Килешү төзү өчен кандидатлар сайлыйбыз, бу беренче этап. Аннан соң аларның шәхси мәгълүматлары Казанга җибәрелә. Килешү төзелгәч, алар беренче җыеннарга китә. Резервта торучы офицер һәм солдатлар һәр ай сайын махсус дәресләргә йөриячәк һәм ел сайын хәрби җыеннар зур масштаблы өйрәнүләрдә катнашырга тиеш булачаклар. Алар Казан тану училищесы базасында узачак. Моның өчен түләү дә каралган. В зависимости от должности воинского звания. Сумма вазифа һәм дәрәҗәсенә карап төрле булырга мөмкин. Солдат һәм сержантлар 25 мең сумга кадәр, офицерлар 75 мең аларга мөмкин. Махсус хәрби армия резервына керү киләчәктә Россия оборона министрлыгының 35 югары уку йортына әзерлек һәм квалификация күтәрү мөмкинлеген дә гарантияле. Бу адан Гөлназ Гыйниятова, Самигуллина, Илнур Кадыров, Яңа гасыр каналы.